Юктан бар итеп, иксез-чиксез ризыклар белән, нигъмәтләр белән безләрне тәрбияләп торучы Аллаһ Тәгаләгә иксез-чиксез әйткән, һәрвакытта әйтелә торган Әлхәмдүлилләһи Раббил Галәмин дип әйтелә торган хәмд-сәнәләребез, мактауларыбыз һәрвакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммед саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Әлхәмдүлилләһ, Рамазан аеның гаетенә җыелган идек. Моннан 70 көн элек, ике айда 10 көн элек Рамазан гаетенә җыелган идек. Инде хәзер Корбан гаетенә җыелдык. Ике гает арасында 70 көн. Менә шушы ике гает арасы шикелле безнең гомеребез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм Инна әгъмара уммәти ма бәйнә ситтина вә сәбәин ди. Минем өммәтемнең гомере 60 белән 70 арасында дигән. Ягъни уртача, урысча әйткән вакытта средний, среднийны чыгарган вакытта 60 белән 70 арасында ди. Ва калилун минһум ман яҗузу залик. Шушы билгеләнгән срокны минем өммәтемдәге бик аз гына кешеләр ди узып китәр ди. Ягъни кайбер кешеләр 70-тән күбрәк яшәрләр. Азан белән камәт арасы бар, җәмәгать. Бала тугач, шушы балага исем кушабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәте белән уң колагына азан әйтеп, аның исемен әйтәбез. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләм хадисенә таянып, иң беренче Аның ишетә торган сүзе Аллаһ сүзе булырга тиеш. Чөнки балаларга зыян итә торган җен бар. Аллаһ исемен әйтеп, исем кушкач, анарга шушы җен зыян сала алмас дигән, Умму Сибиян дип атала. Ягъни сабыйларның анасы дип тәрҗемә ителә, сабыйларга зыян китерә торган. Азан әйтәбез, галимнәр әйтә, азан әйтәбез, намаз укымыйбыз. Ул сабый бала, әле генә туган бала ничек намаз укуы мөмкин түгел бит инде. Азан әйтелә, намаз укылмый. Ләкин җәмәгать игътибар итик шушыннарга, кеше үлгәч, аны шушы Носилкага салып чыгарып куябыз. Җеназа намазы укыйбыз. Ләкин азан әйтмибез. Җеназа намазына азан әйтелми. Галимнәр әйтәләр, бу нәрсәне аңлата. Азан белән намаз арасы кадәр кешенең гомере. Менә азан әйтәсең мәчеттә, бераз көтеп торасың. Чакыргач бит инде кешене көтеп торалар әзрәк. 5 минутмы, 10 минутмы? Менә шушы кешенең гомере 5 яки 10 минут кебек. Галимнәр дә менә шушы пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән вакытны санап чыгарганнар. Ягъни яктылык елы белән скорость света дип әйтәләр. Яктылык тизлеге белән чагыштырган вакытта менә шушы кешенең гомерен 60 яки 70. Ярар, 70 дип әйтик. Ярар, җәмәгать, 100 дип әйтик. 100-не без күп диябез бит инде. Ул җәмәгать 11 секунд икән. Кешенең гомере. 11 секунд. Менә шушы 11 секунд җәмәгать дөньяга килә дә кеше чыгып та китә. Менә без моны аңларга тиешлебез, җәмәгать. Без бит әйтәбез, менә минем әле вакытым күп, әле минем шушы эшләрем бар, менә шушыны эшләргә кирәк. Бигрәк тә балалар инде, әле алар бөтенләй менә үзебез дә бер 18-20 яшь вакытларда бар иде бит шушындый вакытлар. Менә минем яшьтәшләр утыра. 18-20 яшь вакытларда гомердә дә без картаймас кебек идек, олыгаймас кебек идек. Ләкин җәмәгать гомер бара. Кая таба бара? Нух галәйһиссәлам нән сораганнар. Нух пәйгамбәрдән сораганнар. Ул җәмәгать Коръәндә Аллаһ Тәгалә аның хакында әйтә. Фәләбисә фи каумихи әлфә сәнәтин илля хамсина гама. Ул ди үзенең каумы арасында яшәде ди, 1000 ел ди. 50 елдан кала, ягъни 950 ел торган. Бу җәмәгать ул аның кадәр яшәгән дигән сүз түгел, ул күбрәк яшәгән. Ул күбрәк яши. Ул шушы каумы, халкы арасында дингә инде 950 ел. Бу бит җәмәгать бик күп. 950 ел ул дингә индегән. Элгәреге вакытта кешеләр яшәгәннәр шундый озак. Адәм галәйһиссәламнең улы Нух пәйгамбәр. Нух галәйһиссәлам. Үзегез тарихын беләсез, без барыбыз да беләбез. Ул Библиядә дә язылган, аңа хәтле булган китапта Всемирный потоп. Аллаһ Тәгалә халәк итә аның кавымын нәрсә өчен? Иман китермәгәннәре өчен. Галимнәр әйтә, тәфсир кылучылар анарга шушы дәвердә, дәвердә 80 кеше генә иман китергән, 80 кеше, 950 ел. Менә без әйтәбез, әйдә намазга бас инде, әйдә мәчеткә йөр инде, әйдә гамәл кыла башла инде дип. Без җәмәгать әзрәк хәтеребез кала, тыңламыйлар, безгә тиз кирәк, бик тиз. Ләкин Нух пәйгамбәрнең Сабырлыгын карагыз. 1000 ел эндәп, шул кадәр генә кеше иман китерә. Алар пәйгамбәрләр, алар Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәрләре. Иң изге кешеләр. Шушы Нух пәйгамбәрдән сорыйлар. Ничек синең гомерең? Үлем фәрештәсе килгәч, ул сорый: "Я Нух, шуның кадәр гомер яшәдең. Ничек Ничек сиздең, ничек күзаллыйсың гомереңне? Нух пәйгамбәр әйтә, Нух алейхиссалам. Менә өй ди, өй, бина. Әнә мәчетнең, мәсәлән, теге ягында ишек һәм әйтик бу ягында ишек. Бу яктан ачык ишектән керә. Өй уртасында бераз гына басып тордым, ди, һәм икенче ишектән чыгып киттем, ди. Менә бу безнең җәмәгать гомеребез. Әле ул 1000 елдан артык әйтик, 1500 ел, 2000 ел чамасы яшәгән. 2000 ел чамасы яшәгән, шушы гомерен шушылай иттереп бирә. Ягъни күзаллап бирә, шулай сыйфатлап бирә. Ишектән кердем, ягъни ишек ачык ишектән кердем. Ишекне хәтта ачып та тормадым. Ишек ачык, теге якта ачык ишек шулай ук. Ачык ишектән керә дә, өй уртасында басып тора да, бераз гына һәм чыгып китә. Менә бу җәмәгать безнең гомер. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә безгә, җәмәгать? Я әйюһәлләзина аману ла тулһикум амвалукум ва ла ауладукум ан зикриллаһ. Эй мөэмин мөселманнар ди, эй Аллаһка ышанучылар! Кемнәр алар? Гарәпләргә түгел, Аллаһ Тәгалә гарәпләргә генә түгел, безгә әйтә, бөтен мөэмин булган мөселманнарга әйтә, я әйюһәлләзина аману ла тулһикум амвалукум сезне кызыктырып алдый күрмәсен малларыгыз ди, мал. Алдый күрмәсен. Һәм балаларыгыз алдый күрмәсен, ди. Менә шушы җәмәгать мал сәбәпле балаларны аякка бастырырга кирәк, укытырга кирәк, киендерергә кирәк, кияүгә бирергә кирәк, өйләндерергә кирәк дип әйтеп алдана кеше һәм үзенең гамәлләрен кылмый, гамәленә кимчелек китерә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә кем дә кем шушылай ди, алданса үзенең малына ди һәм балаларына ди, фәулаика хумул хасирун ди. Болар ди хәсрәттә калучылар ди. Хәсрәттә калучылар. Менә җәмәгать Корбан гаетенә җыелдык. Нәрсә ул корбан? Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә. Ләй яналлаһа лухумуха ва ла димауха ди. Вәләкин яналуху тақва минкум. Сезнең чалган корбаннарыгызның ите дә ди ирешми Аллаһ Тәгаләгә. Һәм каны да. Юланырга кирәкми дигән сүз. Ә ни өчен без корбан чалабыз? Корбан җәмәгать ул әйтерсең лә садака кебек. Ул садака. Әгәр дә синең корбан чалырга мөмкинчелегең булмаса, Аллаһ Тәгалә мәҗбүр итми. Ләкин син үзеңнең калебең белән корбан булырга әзер булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә менә нәрсәгә карый. Сарыкны чалып була. Кайбер кешегә корбан чалырга кушкач, әле итем бар ди. Ул бит ит җәмәгать ит түгел. Итем бар ди. Мин былтыр чалган идем инде ди. Өченче ел чалган идем ди. Моннан бушаган. Өченче ел чалган идем ди. Быел чалып тормыйм инде ди. Акчасы бар. Ләкин җәмәгать бу дөрес түгел. Ул чалырга тиешле. Чөнки бу вәҗиб. Бу вәҗиб. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, әгәр дә ди бер кеше ди корбан гаете вакытында ди әгәр мөмкинчелеге булса, корбан чалмаса, мәчеткә якын килмәсен ди. Ягъни намаз укый торган, гает укый торган җиргә якын килмәсен ди. Ягъни бик зур бу бурыч безнең өстебездә. Бу вәҗиб. Вәҗиб дигән әйбер бар. Әбу Ханифа мәзхәбендә вәҗиб дигән әйбер бар. Фарыздан соң бер дәрәҗә түбән. Мәсәлән, биш вакыт намаз фарыз, ә корбан чалу ул вәҗиб. Әгәр үтәмәсәң, гөнаһлы буласың. Ләкин җәмәгать Аллаһ Тәгалә әйтә, ите дә, каны да ул кирәкми. Без аны өләшәбез, үзебез дә ашыйбыз. Әгәр дә үзең ашамасаң, өләшеп бетер. Кайбер кеше әйтә, сарык ите яратмыйм ди. Эш ярату да түгел. Яратучы кешеләр дә бар. Фәкыйрьләр бар, тол хатыннар бар, ятимнәр бар, мескеннәр бар. Өләш, өләшеп бетер. Бөтен өлешен өләшеп бетер. Әйе, ашка да җыйма. Үзең дә пешереп ашама, ләкин өләш син аны. Чөнки мохтаҗларга өләшү өчен ул эшләнә. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, аның ите дә, каны да ирешми Аллаһ Тәгаләгә ди. Нәрсә ирешәсең ди? Аллаһ Тәгалә карый. Нинди максат белән чалды бу? Максат кайда? Ул күңелдә. Вәләкин яналуху тәкъва минкум. Сезнең ди тәкъвалык ирешә ди Аллаһ Тәгаләгә ди. Тәкъвалык. Нәрсә ул тәкъвалык? Ул Аллаһ Тәгаләнең каршысында гөнаһлы булудан курку. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да гомер буе сайлау мөмкинчелеге бирә, яки бу як, яки икенче як. Кайсы якны сайлыйсың? Менә мәсәлән намаз. Аллаһ Тәгалә әйтә Кәүсәр сүрәсендә. Иң шул кыска сүрә, без аны укыйбыз. Инна агтайнакал кәүсәр. Фасалли ли раббика ванһар, инна шаниака хуал абтар. Аллаһ Тәгалә әйтә, Фасалли ли раббика ванһар. Раббың ризалыгы өчен намаз укы ди. Аннары корбан чал ди. Ванһар. Менә шушы аят белән Аллаһ Тәгалә безгә әмер итә корбан чалырга. Ләкин нинди әмер белән башланды? Иң беренче фасалли. Фасалли. Намаз укы ди. Адәм баласы хәзер әйтә. Корбан да чала торган кеше ул. Ләкин әйтә, намаз укырга минем вакытым юк ди. Ул җәмәгать хәзрәткә әйтте дип уйлыйсызмы? Ул хәзрәткә әйтми. Ул намаз укый торган күршесенә дә әйтми, вакытым юк бит дип әйтеп. Ул Аллаһ Тәгаләгә әйтә. Синең нинди корбан? Син Аллаһыга каршы килдең хәзер генә. Син Аллаһ Тәгаләгә каршы килдең, мин сиңа сәҗдә кыла алмыйм, әле минем вакытым юк дип. Җәмәгать, без аны беләбез, ләкин искә төшерик. Шушының белән чагыштырып карыйк. Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәре Ибраһим галәйһиссәлам белән бәйле бит инде бу бәйрәм. Ибраһим галәйһиссәлам Нең бер генә улы, бер генә улы Исмагыйл алейһиссәлам. Аның гомер буе 90 яшенә хәтле аның баласы булмый. Ләкин гаҗәп Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте 90 яшендә, 90-нан узгач, анарга Аллаһ Тәгалә бала бирә. Мин аны синең ризалыгың өчен корбан итәргә дә Риза булыр идем, ди, әгәр син, син миңа бала бирсәң, ди. Аллаһ Тәгаләдән сорый. Хәзер 10-12 яшькә җиткәч, бала туып, кул астына кереп йөри башлагач, нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Нәзреңне үтә, ди, минем өчен, ди. Син нәрсәгә әзер? Менә җәмәгать шушында беленә кешенең ул тәкъвамы, юкмы, мөселманмы, юкмы икәнлеге. Нәрсә эшләргә куша җәмәгать, үзегез беләсез. Төш керә. Төшендә Аллаһ Тәгалә әмер итә Ибраһим пәйгамбәргә малаеңны чал ди, минем өчен ди. Сынар өчен әйтә. Ләкин хәзер җәмәгать уйлап карыйк. Аллаһ Тәгаләнең шушы бик Күңелләргә авыр булган, кот чыккыч әмер, ул малаеңны сую турында сүз бара. Алып китә бит ул җәмәгать малаен. Кулында ханҗәре. Малае белән сөйләшә икәү. Бу Аллаһның әмере, нишлисең? Сабыр итәм, әтием, ди, күтәрелеп бәрелми. Сабыр итәм, син дә эшлә, ди, мин дә риза, ди. Кулына пычакны алгач, Аллаһ Тәгалә әйтә, менә расладың, ди, үзеңнең мөселман икәнлегеңне, ди. Расладың үзеңнең миңа тугрылыклы икәнлегеңне, ди. Җибәрә тәкә, зур мөгезле, симез, җәннәттә симертелгән тәкә җибәрә. Җәбраил галәйһиссәлам алып килеп бирә шушы тәкәне. Чалыгыз, ди. Тәкбир әйтеп корбанны чалалар. Шатланып, шатланып, җәмәгать. Уйлап карыйк, бу бит бу тарих. Аллаһ Тәгалә ни өчен моны Коръәндә сөйли? Син ди, бәндәм ди, минем өчен нәрсәгә әзер ди? Без җәмәгать тәһарәт алып, тәһарәт алып, Аллаһ Тәгалә биргән чиста су белән истинҗалар алып, тәһарәт алып, әгәр дә намаз укырга иренә торган булсак, өйрәнергә иренә торган булсак, вакытыбыз юк дип әйтә торган булсак, ничек ул корбан була аннары соң, җәмәгать, ул кеше? Чөнки корбан син үзеңнең вакытыңны, Аллаһ Тәгалә биргән вакытны корбан итә алмыйсың һаман. Аллаһ Тәгалә әйтә, миңа корбан ит. Менә сиңа 24 сәгать вакыт ди. Шуның ди бер сәгатен ди миңа бир әле ди Аллаһ Тәгалә әйтә, миңа бир ди. Биш вакыт намазны түгәрәкләп бер сәгать вакытны Аллаһ Тәгаләгә бирергә куша. 24 сәгатьтән. Аны бөтенесе Аллаһ Тәгаләнеке. 24 сәгать вакытны чагыштырыйк акча белән. Бер бай гына бер кеше килә безгә җәмәгать. Кесәсеннән чыгара да 24 мең әйтик инде доллар дип әйтик. 24 мең доллар акча бирә безгә. Һәм әйтә, кардәш ди, мин аны көн саен биреп торам сиңа ди. Миңа кире кайтарырга түгел, безвозмездно. Ләкин ди бер шартым бар ди. Шуның ди бер меңен кире кайтарып бар әле миңа ди көн саен ди. 24 мең доллар шушының меңен, бер меңен кире кайтарырсың әле миңа ди. Әгәр дә шушы кеше әйтсә хәзер җәмәгать. Тукта әле, ничек мин сиңа аны кире кайтарырга тиеш? Миңа бит аннары 23 мең доллар гына кала. Дип әгәр әйтсә, теге кеше анарга нәрсә дип әйтәчәк? Кара әле бу нинди саранлык бу кешедә. Аныкы түгел иде бит әле бу. Менә шушы җәмәгать, менә шушы вакыт, Аллаһ Тәгалә биргән вакыт, ул бернинди акча белән дә бәяләп булмый торган әйбер. Аллаһ Тәгалә бездән шушының бер сәгатен кире сорый. Ләкин шушы Аллаһ Тәгаләгә әйтәбез, минем вакытым юк бит дип. Менә үлгән вакытта, менә вагаз башланды, Азан белә камәт арасындагы, азан белән намаз арасындагы вакыт хәтле дип. Үләр алдыннан кешенең янына килә фәрештәләр. Үлем фәрештәсе үзе генә килми, бик күп килә фәрештәләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтте, ике төрле фәрештәләр килә диде. Берсе, бер төркеме муъмин мөселманнарның җанын алырга килә торган фәрештәләр. Йөзләре кояш шикелле балкып торыр ди. Икенче төркеме кап-кара ди, йөзләре ди, фәрештәләрнең. Болар имансызларның җаннарын алыр, алырга килгән фәрештәләр. Күз күреме кадәр, күзең кая кадәр карый, шунда кадәр утырган булырлар, ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә шушы вакытта фәрештәләр кулларын сузалар да әйтәләр, чыгар җаныңны, чык дип әйтәләр. Менә шушы ахирәт көненә ышанмаган, үлдең дә беттең инде дип әйтеп яшәгән кешеләр шушы фәрештәләрне күргәч тотыналар ялынырга һәм әйтәләр, Калә рабби рҗигун, әй Раббым, мине кире кайтар дөньяга дип. Ләкин Аллаһ Тәгалә биш кенә минутта, бер генә минутта вакыт бирми, киредән дөньяга кайтмыйлар. Менә шушында белә кешенең, кеше үзенең гомеренең нинди кыйбатлы әйбер икәнлеген. Кире кайтмый адәм баласы. Халык белән, кешеләр белән сөйләшкән вакытта әйтәләр, аннан кайткан кеше юк бит әле дип. Бик тә кайтырга телиләр киредән дөньяга, ләкин Аллаһ Тәгалә мөмкинчелек бирми. Ләгалли әгъмәлү салихан фимә тәрәктү. Изге гамәлләрне кылыр идем, дип әйтә шушы кеше. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, Кәллә иннәһә кәлимәтун һуа каилуһа ди. Аны әйтәчәкләр ди ул сүзне ди. Эй, Раббым, кире дөньяга мине кайтар дип әйтеп. Шуның өчен менә бу дөньядагы гомеребез безнең Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәт. Иң мөһиме Аллаһ Тәгалә безнең карый калебебезгә. Нинди максат белән чала ул шушы бәндә үзенең корбанын? Тәкъвалыгыгыз гына ирешә минем миңа ди, сезнең калебегездәге ди. Бер нәрсәне дә, дөньядагы шушы бер нәрсәне дә үзебез белән алып китә алмыйбыз, иллә мәгәр үзебезнең изге гамәлне генә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ихласлык, ихласлык ул кешене коткара торган әйбер диде. Ихласлык. Бөтен әйберне менә Аллаһ ризалыгы өчен эшләргә кирәк. Нәрсә ул Аллаһ ризалыгы? Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы дигән сүзне күп әйтәбез. Э, хайыр биргән вакытта да, мәчеткә килгән вакытта да Аллаһ ризалыгы өчен дип. Ә нәрсә соң ул Аллаһ ризалыгы? Гомереңне Аллаһ Тәгалә риза булырлык иттереп үткәрү. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер күркәм бер мисал китерде. Менә бу хәдис безнең бер вакытта да онытылырга тиешле түгел. Өч кеше хакында бу хәдис. Бәни Исраил. Яһүдләр, Бәни Исраил дип атала, яһүдләр, еврейлар дип әйтәбез. Шушы заманда, элек заманда яшәгән өч кеше. Өчәү юлга чыгып китәләр. Караңгыга калгач, кунарга урын эзлиләр. Куркыныч булганга күрә, тау куышы күрәләр. Тау куышына керәләр дә, кунарга дип, өстән таш килеп төшә. Тау куышын томалап куя, мәгарәнең авызын томалап куя. Бик зур таш. Бик каты куркалар. Чыгасылары килә, ләкин ташны кузгатып булмый. Этеп, төртеп карыйлар, кузгатып булмый. Шуннан соң килешәләр нәрсәгә, җәмәгать? Бер-берләре белән. Без Аллаһ Тәгаләгә сорап дога кылырга тиешлебез. Ул гына безне коткара ала. Изге гамәлләребезне искә төшереп, Аллаһ Тәгалә кабул иткән булса, шушының белән дога кылыйк дип әйтәләр. Ихласлы гамәл. Бу җәмәгать исебездә калдырыйк. Бу изге гамәл ихласлы булса, безне коткара Аллаһ Тәгаләнең газабыннан дөньяда да, ахирәттә дә. Әгәр Аллаһ ризалыгы өчен эшләнә торган булса. Беренче кеше дога кыла, һәрберсе яшерен генә. Эй Раббым, ди берсе әйтә. Минем ди әти-әнием бар иде ди. Андый үлгәннәр. Картлар иде ди. Мин сыерларымны алып кайткач, иң беренче аларга сөтне алып килә идем ди, аларга ди. Хатыныма да бирмәдем ди, ризык пешерергә ди. Балаларыма да бирмәдем ди. Кич белән. Бер вакытны соңгарак калдым ди. Кайтсам, әти, әнием йоклап киткәннәр ди. Савыт белән сөтне килеп тотып, яннарында тора. Уянганчыга хәтле. Балаларына да бирми, хатынына да бирми. Әти-әниләрен, әти-әнисенә шундый изгелекле кеше була. Балалар елый. Әтисе, әнисе уянгач, кулларына сөтне бирә. Бала, шушы баласы, балаларына әти-әниләре дога кылалар. Рәхмәт, улым, Аллаһ риза булсын, дип әйтеп. Әй Раббым, шушы эшемне ди, эшемне синең ризалыгың өчен эшләгән булсам ди, ихласлы. Безне коткар шушы бәладән дип дога кылгач, таш кузгала. Тауның авызын томалап тора торган таш кузгала. Әз генә, ләкин чыгарлык түгел. Күрәсез, изге гамәл кешене коткара дөньяда вакытта да. Ләкин болар өчәү, икенчесе дога кыла. Җәмәгать берсе әти-әнисенә карата ихласлы булды Аллаһ Тәгалә белән. Икенчесе нәрсә? Икенчесе әйтә, бер кызга гашыйк булдым мин, булган идем ди. Миңа туган тиешле, ләкин өйләнергә ярый торган. Өйләнергә тәкъдим иттем, баш тартты ди. Ләкин бер елны корылык килде ди. Бу кызның ди гаиләсе ди ач ди. Килде минем янга ди. Абзый, миңа биреп тор әле акча дип. 100 динар акча бирдем ди. Ләкин минеке бул дип әйттем ди. Ягъни харам юлга инде. Харамга. Абыйсына каршы килә. Бу бит харам. Минеке бул. Акча биргәнчә әйтә. Мәҗбүр булып, ачлыктан котылу өчен риза булгач, шушы ир янына килә башлагач шушы кеше, нәрсә дип әйтә? Иттакилләһ ди. Аллаһдан курык ди. Борыла да китә. Синең ризалыгың өчен туктадым ди, Раббым ди. Әтисеннән куркып та, әнисеннән куркып та, кеше сөйләүдән куркып та түгел, синнән куркып кына туктадым. Чөнки кыз әйтә, иттакиллаһ, Аллаһдан курык, харам, дип әйтә. Акчаны да бирдем ди, тимәдем дә ди, кайтып китте ди, рәхмәт әйтеп. Синең ризалыгың өчен харамнан туктадым ди. Менә җәмәгать, менә бу корбан итте нәрсә? Үзен корбан итте бу җәмәгать. Шәһвәтен, нәфесенең теләген, теләген корбан итте. Аллаһ ризалыгы өчен. Синең ризалыгыңны эшләдем, Раббым. Кабул иткән булсаң, безне коткар, ди. Таш шыгырдап ачыла тагын. Кем кузгата ул ташны, җәмәгать? Беркем дә кузгата алмый. Аллаһыдан башка. Өченчесе. Нинди дога кыла? Эй, Раббым, ди, эшчеләр яллаган идем, ди, фермер. Эшчеләрнең эше беткәч, һәрберсенә хезмәт хакын түләдем. Ләкин өченчесе хезмәт хакын алмады, ди. Ала алмаган. Я анда булмаган инде, яки әз дип әйткәндә китеп барган үпкәләп. Төрлечә. Бер заманны берничә елдан килде миңа, ди. Шушының, ди, зарплатасын, ди, мин, ди, үрчеттем, ди. Сарыклар сатып алдым да, ди, үрчеттем аерым, ди. Бик күп булып үрчеделәр хайваннар. Хәзер берничә ел үтә дә шушы кеше килә. Эй, хуҗа, миңа акчамны бир әле, ди, теге акчамны, ди. Бик каты акча кирәк булган инде хәзер тагын килгән, бир миңа акчамны, ди. Алып чыга да кырга, болынга. Менә синең ди акчаң, ди. Тегендә бер көтү сарык йөри, күп. Аның бу зарплатасының гына түгел. Бик күп. Бу синеке ди, ал ди. Теге кеше миннән көлмә инде ди, мәсхәрәләмә мине ди. Акчамны гына бир дә китим инде ди. Юк, менә бу синең зарплатаңнан ди алып үрчеттем ди шул сарыкларны. Синеке бу ди. Алып кит ди, җәмәгать. Кем шулай эшли ала? Пәйгамбәребез әйтә, эшчегә эшене эшен эшләп бетергәнчегә хәтле хезмәт хакын түләгез дигән. Ягъни маңгаендагы тире кипкенчегә хәтле бирегез ди хезмәт хакын. Бу кеше биргән бит инде, ләкин риза булмаган теге кеше. Ләкин ничә зарплаталык анарга шушы малны бирә. Шатланып куып алып кайтып китә. Шуның кадәр сарыкларны, терлекне. Эй Раббым, синең ризалыгың өчен эшләдем бу эшне ди. Кабул итсәң ди, безне коткар шушы бәладән ди. Менә җәмәгать ихласлык бөтен әйбердә, әти-әнигә карата да, хатын-кызларга карата да, хезмәтчеләргә карата да, балаларыңа карата да, хатыныңа карата да, бөтен өлкәләрдә дә ихласлык Аллаһ ризалыгы булырга тиеш. Һәм менә шушы кешеләрне Аллаһ Тәгалә ташны кузгата да, өченче кешенең догасыннан соң болар чыгалар, бәладән котылалар шушы ачлыктан, үлемнән котылалар. Бу җәмәгать, бу хәдистән без аңлыйбыз. Аллаһ Тәгалә әгәр дә адәм баласы ихласлы булса, Аллаһ Тәгалә аны ахирәттәге ут газабыннан гына түгел, ә дөньядагы бәла-казадан, мәшәкатьтән дә коткара. Менә шуңа күрә җәмәгать менә бу корбан дигән әйбернең мәгънәсе, ул безнең тормышыбыз. Тормышыбызда без тырышырга тиешлебез Аллаһының ризалыгын алырга. Нәфесебезне корбан итәргә үзебезнең нәфесебезне, мин-минлегебезне бетерергә кирәк, тәкәбберлекләребезне бетерергә кирәк, масаюны бетерергә кирәк. Көнчелекләрне бетерергә кирәк, кешеләргә карата күралмаучылыкны бетерергә кирәк. Менә әгәр дә шушылай үз-үзебезне тәрбияли алсак, менә бу корбан була. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да шушы гомерләребезне, кыска гына гомерләребезне узган вакытта ихласлы гамәлләр кылып, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә күрсәткәнчә, пәйгамбәребез өйрәткәнчә тормышларыбызны уздырырга һәм Аллаһ Раббыбызның ризалыгына ирешергә һәр барчаларыбызга да насыйп булса иде. Вәлхәмдүлилләһи Раббил аләмин. Гает намазына ниятлибез.